Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Иннал хамдалиллаһи нахмадуху ва настаинуху ва настагъфирух ва нуъмину бихи ва натаваккалу алейхи ва нагъузу биллаһи мин шурури анфусина ва мин сайyiати аъмалина. Ман яһдихиллаһу фала мудилла лаһу ва ман юдлилху фала һадия лаһ. Ашһаду ан ла илаһа иллаллаһу вахдаху ла шарика лаһу ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуху. Дөреслектә бөтен мактау Аллаһ Тәгалә булса иде, без аны мактыйбыз, без аннан ярдәм сорыйбыз, без аннан гафу сорыйбыз. Без аңар иман китердек һәм без Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылдык. Без Аллаһ Тәгаләгә сыенабыз начар кешеләрдән һәм начар гамәлләрдән. Кемне Аллаһ Тәгалә туры юлда алып бара, аны беркем дә адаштыра алмый. Кемне Аллаһ Тәгалә адаштыра, аны беркем дә туры юлга бастыра алмый. Мин шәһадәт кыламын, Аллаһ Тәгаләдән башка илаһ юк, ул бер үзе генә, аның тиңдәше юк һәм шәһадәт кыламын, Мухаммад саллаллаһу алейһи аның колы һәм илчесе дип. Я әйюхәлләзина аману тақуллаһа хакка тукатихи ва ла тамутунна илля ва антум муслимун. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, әй иман китергән кешеләр ди, Аллаһ Тәгаләдән хакыйкый курку белән куркыгыз, үлә күрмәгез, үлә күрегез факат мусульман хәлендә генә. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منكم رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Инде иман китермәгән кешенең психологиясе нинди, һәм аның табигате нинди, шул турында бүген вагаз булыр иншаллаһ. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим. Иннал инсана хулика халуа. Иза массаху шарру джазуа. Ва иза массахул хайру мануа иллал мусаллин." Аллаһ Тәгалә әйтә Әл-Мәгариж сүрәсендә 19-21 аятларда: Иннал инсана хулика халуа. Дөрестә кеше баракка киленде ди, сабырсыз ди. Аллаһ Тәгалә монда кеше дип әйтә, галимнар әйтә, кеше дигән сүз бу иман, иманы булмаган кешенең күп очракта. Ягъни иманы булмаган кеше турында сүз бара. То есть, ягъни кемнең иманы зәгыйф яисә иманы юк, Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, дөрестә кеше ди сабырсызлык күрсәтә ди. Иза массаху шарру джазуга. Кайчан аңа бәла каза килә, авырлык килә ди, ул кайгыра башлый ди, беспокоиться итә башлый ди. Иза массахул хайру мануга. Кайчан аңа хәерлелек бирелә ди, яхшылык килә ди, берәр нинди мал, мөлкәт килә икән ди, ул саран була ди. Илләл мусаллин, Аллаһ Тәгалә әйтә, иллә дә мәгәр намаз укучылардан башка ди. Аллаһ Тәгалә монда сыйфатлый имансыз кешенең нәрсә белән? Кайчан ди аңар бәла каза килсә ди, ул тревожный була ди. Ул кайгыра ди. Ә кайчан без аңар яхшылык бирәбез ди, ул саран була ди. Менә бу имансыз кешенең табигате. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, искәрмә әйтә, илләл мусаллин, иллә дә мәгәр намаз укучылардан башка ди. Ягъни кем ихлас күңел белән намаз укый, аның табигате башкача. Без аның турында дальше үтәрбез, иншаллаһ. Шулай ук Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Ва иза массал инсана дурру дагана ли җанбихи." Аллаһ Тәгалә шулай ук имансыз кешенең табигатын әйтә: кайчан кешегә ди авырлык, бәла каза килә икән ди, яткан килеш безгә бездән дога кыла ди. Ау кагыйдан яисә ди утырган килеш ди. Ау каиман яисә баскан килеш бездән дога сорый ди. Фәләммә кәшәфнә анху дурраху. Кайчан без аннан ди шушы бәла казадан коткарабыз ди. Мәрака әлләм ядгуна иля дуррин массаху. Юл кылана башлый ди, как будто ул бездән дога кылмады ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Аллаһ Тәгалә шушы аятта безгә мисал китерә имансыз кешенең табигатен. Кайчан имансыз кешегә бәла каза килә, Аллаһтан дога сорый. Аллаһтан мөрәҗәгать итә. Ул бит имансыз, ә ничек ул нишләп Аллаһтан дога сорый микән? Чөнки Аллаһ Тәгалә һәрбер кешегә фитра салды, фитра иман белән һәрбер бала туа. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтә, һәр бала ди иман белән туа ди. Андары гына аны атасы, анасы үзгәртә ди. Яисә яһуд ясый ди, яисә христиан ясый ди, яисә утка табынучы ясый ди. Ягъни дөньяда бөтен бала мусульман булып туа, Аллаһка ышанган килеш. Аннары яисә әти анасы боза моны, яисә аны җәмгыять боза. Һәм башка, һәм башка, яисә шайтаннар аны боза. Но Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи иң беренче әти әнисе аны боза ди. Имансыз кеше бәла каза килгәч, барыбер ул атеист булса да, Аллаһтан дога сорый. Автоматически ул даже үзе сизмичә кала. Яткан килеш сорый ди, утырган килеш сорый ди, баскан килеш сорый ди. Ә кайчан без аны бәла казаннан коткарабыз ди, ул как будто бездән дога кылмады, кылмаган кебек кылана ди. Ягъни Аллаһны оныта ди. Кире гөнаһка бата. Моңар бер мисал, бер хәзрәт мисал китерә. Самолетта очканда ди, бер вакыт бер мусульман кешесе әйтә инде, самолетта очканда бер вакыт ди, самолет төшә башлады ди. Ягъни уже все, бу самолет төшә, беркем булыша алмый, беркем ярдәм ярдәм итә алмый монда. Бөтен кеше ди, самолетта автоматически ди, даже үзләре дә уйламыйча Аллаһтан дога сорый башладылар ди. И как самолет нормализоваться итә башлады ди. Все, үзләренең хәленә кергәч, все, Аллаһны оныттылар ди. И берсе әйтә, официант, безгә виски китерегез дип әйтә ди. Ягъни менә карагыз, кешенең табигате нинди. Кирәк вакытта Аллаһтан дога сорый, ә, ә как Аллаһ Тәгалә бәла коткара, бәла казадан коткара сразу гөнаһка бата. Имансыз кешенең табигате шундый, Аллаһ Тәгалә Коръәндә бу Аллаһ Тәгалә шулай дип әйтә. Дальше дәвам итәбез. Ва ин азақнал инсана минна рахматан, сумма назагнаха минху иннаху ла яусун кафур. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, кайчан без ди аңар берәр нинди рәхмәт бирәбез ди, берәр нинди нимәт бирәбез ди. Аннары шушы нимәтне аннан алабыз ди. Ул отчаиваться итә ди. Кайгыра башлый ди. Һәм ул нимәткә шөкерсез ди, рәхмәтсез ди. Ва ин азакнаху нагмаа бa'да дарра'a масатху ла якулунна захаба саййату ганни иннаху ла фарихун фахур. И Аллаһ Тәгалә шушы аятта дәвам итә. Кайчан без аңар ди нимәтне татарга бирәбез ди. Бәла казанан ди. Ул әйтә, миннән бәла казалар да китте инде ди. Һәм ул э, сөенә башлый ди. Һәм ул э, тәкәбберләнә башлый ди. И монда аяттан әйтәләр галимнар, то что Аллаһ та нимәт бирә кешегә. Нимәтләрдән берсе булып тора безнең инде сәламәтлек. Сәламәтлек ул бик зур нимәт. Бик зур нимәт, ул зур нимәтләрнең берсе булып санала. Байлык зур нимәт бирә Аллаһ Тәгалә. Гаилә бирә, зур нимәт. Балалар зур нимәт, дәрәҗә зур нимәт. Аллаһ Тәгалә шушы нимәтне бирә, аннары ул нимәтне ала, и кеше кайгыра башлый, Аллаһ Тәгалә әйтә. Чөнки Аллаһның кулында бөтен нимәт. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кулиллахумма маликул малки ту'тил мулка ман таша ва танзигу мулка мимман таша ва тугиззу ман таша ва тузиллу ман таша биядикал хайр." Аллаһ Тәгалә әйтә, Али Гыймран сүрәсендә 26 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: Аллаһ Тәгалә кулында дие бөтен патшалык ди. И шушы патшалыкны кемгә тели, Аллаһ Тәгалә шуңа шуңа бирә ди. Ә кемнән алырга тели ди, шуннан ала ди. Ә кемнең дәрәҗәсен күтәрә тели ди, шуның дәрәҗәсен күтәрә ди. Ә кемне түбәнчелеккә төшерә тели икән ди, Аллаһ Тәгалә төшерә ди. Аллаһ Тәгаләнең кулында бөтен хәерлелек ди. Дөресрәк, Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәгә кодрәте җитә, көче җитә ди. Ягъни, әгәр дә Аллаһ Тәгалә берәр кешегә власть бирә икән, байлык бирә икән, менә хәерлек бирә, бу Аллаһның кулында, тели икән бирә. Но кай вакытны ала Аллаһ Тәгалә, чөнки Аллаһ Тәгаләнең кулында бөтен әйбер. И менә бу власть дигәндә бу нигъмәт. Но Аллаһ Тәгалә шушы властьны ала икән, ул да нигъмәт икән, әмма ул кеше ана бетерми. Байлык та нимәт, әмма Аллаһ Тәгалә шушы байлыкны ала икән, ул да нигъмәт икән, кеше просто ана бетерми аны. Сәламәтлек тә нимәт, но Аллаһ Тәгалә кай вакытны сәламәтлекне ала, сәламәтлекне алу да ул Аллаһ каршында бу зур нимәт булып санала, ул да. Иманлы кешеләр ничек әйтәләр икән? Иманлы кешеләр Аллаһ Тәгалә моңа иманлы кешеләрне монда сыйфатлый. Кул ла юсибана илля ма катаба Аллаһу лана хуа маулана. Әйт син ди. Кайчан, то есть, ягъни безгә бәла каза килә икән ди, моны бит Аллаһ Тәгалә язды ди. Безгә килә то, что Аллаһ язды ди. Ягъни алар кайгырмыйлар. Иманлы кеше кайгырмый, ул белә то, что бу дөнья вакытлыча гына. Кай вакытны нимәт килә, кай вакытны нимәт китә, ул Аллаһның кулында, Аллаһ та бирә, Аллаһ та нимәтне ала. Сәламәтлек тә була, сәламәтлекне дә Аллаһ та ала. И ул иманлы кеше мондый бәла каза килгәч, Аллаһ та шушы сәламәтлекне аламы, Аллаһ та шушы байлыкны аламы, властьны аламы, ул имансыз кеше кебек кайгырмый. Ул белә то, что Аллаһ бирде, Аллаһ алды. Ул белә то, что ул бу дөнья без вакытлыча гына бар Аллаһка кайтачакбыз ди. И моның психология буенча күңеле тынычрак булып санала. Иманына карап. Иманы кеш, иманрак көчле икән, күңеле тынычрак. Иманы заиф икән, күңеле күңеле наоборот тревожныйрак килеп чыга. Яннары хадисләрдә, аятләрдә килә то, что кешегә бәла каза килгәч, Кай вакытны может кеше ләгънәт тә кылырга. Үзенең малына да ләгънәт кылырга может, семьясына да ләгънәт кылырга может. Или кай вакытны кеше сүгенеп ала. Күп очракта кеше сүгенә. Ә кайбер кеше Аллаһ Тәгалә биргән нимәткә ләгънәт кыла. Үзенең семьясына ләгънәт ул каргау дип атала инде. Бәлә каза килде, үзенең семьясын каргый, үзенең малын каргый. И хадисләрдә килә, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, малга, мөлкәткә каргамагыз ди, үзегезгә каргамагыз ди. Чөнки ул әмингә туры килергә может. Аллаһ Тәгалә шушы вакытка туры килергә может, Аллаһ Тәгалә шушы доганы кабул итәргә мөмкин икән. Каргадың, бәла каза килде, карганың семьясына, семьяга бәла каза килергә может. Үзенә, үзеңә бәла каза килергә может. Шуның өчен авырлык, бәла каза килгәч, кирәкми сүгенергә, кирәкми ләганәт кылырга. Ә кирәк просто Аллаһ Тәгаләне искә төшерә, субханалла диеп. Ла илаха илlallah, машалла, субханалла, астагфирулла дип күбрәк истигъфар Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк. И аннары Аллаһ Тәгалә әйтә имансыз кеше турында: "Ва канал инсан аксара шайин җадала". Күп вакытта кеше ди спорлаша ди. Ягъни, мәсәлән, гыйлемле кеше өнди икән, иманга кешене, өнди, мәсәлән, намаз укырга, өнди ураза тотарга. Имансыз кеше спорлаша башлый, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Вәкән инсан әксәр шәйин җәдәлә. Кеше ди, күп очракта ди, спорлаша ди. Ягъни хакыйкатьне кабул итәсе килми, аның эштә тәкәбберлеге бар, аның йөрәге, ягъни калибы бозылган гөнаһлар белән инде. Хакыйкатьне шуның өчен аны кабул итәсе килми. И күп очракта ул спорлаша ди Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә. Ә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху вакытында сахабалар спорлашмадылар. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху янына килде бер сахаба әйтә, миңа берәр нинди үгет нәсихәт бир әле ди. Кыска гына ди. И Алла, и Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху шушындый аят укый башлады. Кем дә кем бер тузан бөртеге яхшылык кылса, ул аны күрер ди, кыямәт көнендә ягъни. Кем дә кем бер тузан бөртеге начарлык кылса, ул аны күрер ди, кыямәт көнендә ди. Все, әйтте бу кеше, миңа достаточно ди, булды, миңа җитәр ди. Все, анадым ди. Все, бу довольный килеп бар китте. Ә бүгенге көндә болай вагаз исен, тегеләй вагаз исен кеше бар недовольный, спорлаша Аллаһ Тәгаләнең теге законнары буенча и бар кабул итми. Яндары имансыз кешенең бәла казага карашы дөрес түгел, күп очракта инде. Монда Аллаһ Тәгалә мисал китерә Коръән-и Кәримдә. Аль-Фаҗр сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: Кайчан ди без аны ди нимәт бирәбез ди, ул ул әйтә ди, минем Раббым мине нимәтләндерде ди. Мине дәрәҗәне күтәрде ди. Ә кайчан без бәла каза бирәбез ди, минем Раббым мине кимсетте дип әйтә ди. Аллаһ Тәгалә юк, дөрес уйламыйсыз ди. Байлык та бирүе ул нигъмәт булса да, Аллаһ Тәгалә үзене яратмаган кешегә дә бирергә мөмкин. Мәсәлән, Фиргаунга Аллаһ Тәгалә бирде, Аллаһ Тәгалә аны яратмады. Властьны да күп кешеләргә бирде, Аллаһ Тәгалә ул кешеләрне ярата дигән сүз түгел. Ә кем дә мескен икән, факир икән, ул не означает, что Аллаһ Тәгалә аны яратмый. Юк, Аллаһ Тәгалә әйтә, дөрес уйламыйсыз ди. Байлык, мескенлек ул бәя түгел. Аллаһ Тәгалә кемгәдер байлыкны да бирә, кәфергә дә бирә, иманлы кешегә дә бирә. Аллаһ Тәгалә мескенлек кәфергә дә бирә һәм иманлы кешегә дә бирә. Шуның өчен байлык, мескенлек ул бәя түгел. Кешегә бәя биреп булмый, Аллаһ аны яратамы, юкмы? Ә кемне Аллаһ Тәгалә ярата? Аллаһ та ярата, кем Аллаһка иман китерде һәм Аллаһ Тәгаләдән куркып яши. Аллаһ Тәгалә Коръәндә шулай дип әйтә. Субханакаллаһ бихамдик, әшһәдү ә ла илаһа илля астагфирука ва атубу илейк, вассаламу дуа. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وسلم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى آخر طاعتك أجمعين ومن آخر السماوات والأرضين وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم الخلفاء الراشدين أمراء المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزيدكم واستغفروه يغفر لكم. ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وأعز وأجل وأعظم وأتم وأكبر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة.